Татар-информ. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү. Менә еш кына ата-аналар һәм балалар арасында шундый аңлашылмаучанлыклар туа башлый бит инде. Бигрәк тә балалар үсмер чорга җиткәндә була инде бу, әйме? Шулай да менә ничә яшьтән күзәтелә башлый мондый проблемалар? Сез психологларны ничә яшьтән терки башлыйсыз? Һәм иң беренче проблемалар нәрсәдән килеп чыгарга мөмкин? Сәбәпләрен бераз ачыклап китсәгез. Менә шундый бер Выготский дигән психолог, ул инде бөтен ил буенча белгән психолог, ул өч ел, өч яшьлек кризис турында әйткән ие. Һәм иң беренче кризис ул өч яшьтән башлана. Яшүсмерләр түгел шул. Чөнки өч яшьтә бала үз-үзен белә башлый. Һәм ата-анасына ул үзенең яраткан яратмавын әйтә, нәрсә кирәк аңа, шуларны игътибар белән ата-анадан сорап ала. Һәм шуның турында бик каты әйтәсе килә, чөнки ата-аналар ул проблеманы бик аңламыйлар. Күбесенчә алар бала теге тыңламый дип әйтәләр, аның характеры бозылды дип әйтәләр. Менә 2 яшь, 2 яшькә кадәр бит инде шундый матур, тыныч кына бала иде, ә хәзер менә 3 яшь тулды, нәрсә булды, минем балам белән нәрсә булды дип консультациягә киләләр. Бозылды бала дип, шулай дип әйтәләр бит инде. Һәм без аларга аңлатабыз, ул баланың үсүе дип. Чөнки аның мие үсә һәм ул булган проблемаларны аңлый. Аның белән бу вакытта инде олы кеше кебек белән сөйләшергә кирәк. Теге кечкенә бала белән кебек түгел. Бөтен сорауларга җавап бирергә кирәк. Тыңламаган дигән әйбер ул бик тыңламау түгел шул, ул аның үсү турында әйтә. Икенче кризис ул 7 яшьтән, чөнки балалар бакчасыннан күчеп мәктәпкә икенче тормышы башлана һәм аның роле үсә. Менә шуңа күрә инде икенче роль булып баланы күрергә кирәк. Инде бу бала дигән кечкенә бала түгел инде бу. Бу уже зур бала. Аның икенче проблемалар башлана. Һәм ата-аналар ул без аны кечкенә философ дип әйтәләр, әйтәбез, менә 7 яшьлек баланы. Чөнки аның сораулары күбәя һәм фикерләре инде эчкә ничектер ширеп киңәя. Киңәя, әйе. Аннары соңрак үсә төшкәч тагын үсә, үсә төшкәч инде әйе, яшүсмерләр вакыты ул гормоннар белән бәйле, әйе. Шуңа күрә анда инде бөтен апогей дигән сүз әйтсәк, менә шундый килеп чыга, бөтен илдә белгән кризис дип әйтәләр инде. Подростоклар, яшүсмерләр тыңламыйлар ата-ананы ничектер. Ничек кичерергә моны? Моның турында без баланы иң беренче аңларга тиеш. Аның эчке фикерләренә һәм хисләренә хөрмәтләп алырга кирәк. Чөнки алар үз-үзләрен инде олы кеше итеп хис итәләр һәм үзләренә балалар балага кебек сораулар бирсәләр, алар ачуланалар. Алар аларның бик эченә керергә дә ярамый, чөнки алар сорауларга җавап бирергә яратмыйлар инде. Менә ул яшьләрдә, 15, 16 яшьтә алар белән олылар кебек, олылар белән кебек сөйләшергә кирәк. Шулай да ниндидер барыбер менә русча әйткәндә грань дибез инде, чик, чик сызыгы булырга тиештер инде. Артык теге ирек биреп нәрсәдер рөхсәт итсәң, бит ул башка төрле проблемага да килеп чыгарга мөмкиндер, әйме? Әлбәттә. Бераз гына бит инде контроль дигән әйбер булырга тиеш. Менә. Контроль. Әйе, инде без аңлыйбыз, 18 яшькә кадәр ата-ана баласына иң күбе инде Русча әйтегез. Ответственность несет. Җаваплылык, әйе, җаваплылык ала. Ул граница дигән сорау, ул 16 яшьтә башланмый бит. Ул кечкенә вакыттан башлана. Менә инде бер яшьтән башлап бала-чага беренче адымнар ясаганда, менә шул вакытта границалар булырга тиеш. Чөнки гиперопека дигән әйбер бар бит әле. Менә без үстергән вакытны, вакытны карасак, без границаларны бик кыссак, шундый физика законнары бар бит инде. Закон противодействия равен сил, закон действия равен закон противодействия. Без баланы бик күп кыссак, ул аның эчке фикерләре, хисләре күбрәк ничектер больше эмоционально будет проявляться. То есть бөтен кризислары каты начар дип начар яктан чыга. Менә шуңа күрә без яшүсмерләр границалар турында әйтсәк, без ата-аналарга аңлатырга тиеш. Менә кечкенә вакыттан ук балага әз генә ирек бирергә кирәк барыбер. Мин аңлыйм, сез сезне Юк, менә кайбер балалар бит бөтенләй башын бәрә-бәрә нәрсәдер сорый кибеттә анда әнисеннән. Андый вакытта аның бит инде теге кире кага да белергә кирәк үтенечен. Ләкин бала озакка озакка сузылмасын өчен аның үпкәсе, обидасы дибез инде. Әйе, дөрес сорау, дөрес аңладым. Менә ул вакытта тагын без әти ата-аналарга ничек ата-аналарны ничек өйрәтәбез? Менә мин кеше, әни булсам инде, име? Һәм менә балам минем, ул да кеше. Һәм безнең икебезнең эчтәге границалар бар. Аның үзенең границасы, минем үземнең границалар. Һәм шул вакытта менә кибет турында әйтсәк, име? Аның идәнгә сугылып шулай ятуы мөмкин, име? Без аңлатабыз. Менә мин хәзер сиңа кибеткә кергәнче балага әйтәбез, менә без хәзер керәбез, менә боларны, боларны алырга дип. Кергәч, бала аңлый. Хәзер менә бүген без боларны алсак, менә әни әйткән, алдан әйткән әйберләрне генә. Бала аңлайчак. Ага, менә икенче вакытны мин сорый алмыйм, чөнки миңа әни аңлатты һәм боларны гына алды. Ә менә икенче ситуацияне карасак, менә әни аңлатты башта һәм кибеткә кереп, бала шул идәнгә сугылып сорый башлыймы? Шул вакытта әнисе үзенең границасын теге бозып чыкса һәм бала шулай итеп сораган әйберне алса, бала аңлый, ага, мин болай эшләдем, икенче вакытында мин шулай эшли алам һәм үземнең кирәкле әйберне шулай итеп ала, алачакмын. Һәм шуңа күрә бу чорда, чорда әти әнисенә твердо катгый торырга каты торырга кирәк. Әйе, менә мин әйттем, минем сүзем, мин аны үтәргә тиеш. Икенче вакытны, беренче икенче вакытны да түгел, беренче вакытта шулай ук кибеткә кердең, менә шуны әйттең, шуны эшләдең. Үз үземә, үз үземнең сүземә хозяин булып инде. Үз сүзеңә үзең хуҗа буласың. Әйе, хуҗа булырга тиеш. Менә ул бик авыр, чөнки ата-аналар уйлый, менә минем балам кибеттә хәзер өйдәнгә ята, мин хәзер үзем дә җир астына кереп китәм бит инде. Әйе бит. Аны кеше кеше кешегә карарга кирәкми ул вакытта. Менә үз балама гына карарга кирәк. Һәм кеше нәрсә уйлар икән дип түгел. Аның турында уйларга вообще кирәкми. Менә бала белән генә сөйләшәбез. Менә ул шул идәндә ятса да, аның янына утырабыз. Һәм аның позициядан сөйләшәбез. Менә күз күз күзгә карарга тиеш ул бала. Һәм әнисе инде күбесенчә бит әни, әниләр белән инде вакыт бала вакыты. Һәм әтиләр анда бала көйсезләнгәндә бик килмиләр дә. Юк шул, юк шул, әйе. Һәм әнисе шул позициягә тора да, баласы белән Менә без сезнең белән сөйләшәбез, күз күз араша. Һәм шулай э, баласына әйтә, мин сине аңлыйм, ал, кулына алып, мин сине аңлыйм. Син хәзер күңелсезләнәсең. Син хәзер менә нәрсәне телисең? Борчыласың. Әйе, борчыласың. Мин сине бик аңлыйм. Менә балага ул иң беренче кирәкле әйбер. Аңа ул уенчык нәрсә кирәкми, аңа әнисенең игътибары кирәк. Шуңа күрә ул идәнгә ята, җылый. Әнисе ул вакытта нишләптер игътибар бирә ул балага. Һәм күбесенчә шундый э, тәртип ул нормага килеп, ну, кавычкада инде, нормага бара. Теге, аха, мин менә шулай итеп әнинең игътибарын гына алачакмын. Менә күбесенчә әни шул вакытта гына миңа игътибар бирсә. Хәзер менә теге бераз э, зуррак балаларга яшүсмер чорына инде, әйме, кайтсак, менә класста малайлар кызларга, кызлар малайларга гашыйк була башлый бит инде. Э, менә балаларга нәрсә яраганын, нәрсә ярамаганын ничек аңлатырга? Әле теге мәхәббәт турында уйлау сиңа иртәрәк, синең әле укыйсың бар дип, менә теге киңәшләр бирсәгез иде, менә әти-әни баласына ничек аңлатырга тиеш моны? Мәхәббәт турында шундый җавап. Әлбәттә, бөтен кеше мәхәббәт дигән әйберне белә, име? Кечкенә бала, э, бала балалар э, бакчасында да кайбер вакытта менә бу минем киленем булачак, э, я җегетем дип әйтә. Чөнки ул вакытта үскәндә алар иң беренче рольләрне үз-үзләренә ничектер примеривать итәләр. Ә инде яшүсмерләр дигәндә, алар ул хисләрне чыннан да хис итә. Һәм ул вакытта ата-аналар ул хисләрне тагын да кыссалар, мин аңлыйм, сиңа укырга кирәк дип. Ә ул вакытта бала я бер кыз турында уйлый, я малай турында уйласа, ул бит бу да сорау доверие турында. Ышаныч. Ышаныч турында. Укытучы белән укучы арасында шундый неприязнь кебек булса инде укытучының ниндидер ну, укучыны яратып бетерми, нигәдер аңа бәйләнә һаман. Бу очракта менә нишләргә әти-әнигә? Бу очракта э, ата-анасы үз баласы белән иң беренче инде сөйләшә, аңлата. Э, укытучы ул тере кеше, ул үз үз э, хисләре белән яши. Һәм менә син бит син дә э, һәр кешене яратмыйсың, менә алай сөйләшсәк бит инде. Һәм кайбер кеше шулай ук укытучы да бөтен балаларны класста яратырга мөмкин түгел. Чөнки ул укытучы, ул синең әниең түгел, әтиең түгел. Һәм ул вакытта син аңларга гына тиеш. Менә мин сине яратам, син минем балам. Э, һәм син аның әйткән сүзләренә э, бик күп игътибар бирсәң, ул барыбер сине аңламас. Син миңа әйт ул э, хисләрең турында. Әни турында әйтсәк без, менә ничек әни баласы белән сөйләшә. Һәм ул вакытта бала үз-үзен тыныч булып э, хис итә. Чөнки мине әни аңлый, аның аңа иң беренче э, әти-әнисе кирәк. Ә укытучы белән инде аерым сөйләшергә мөмкин. Өйдән чыгып китә торган яшүсмерләр бар, әйме? Менә моның сәбәбе дә өйдәге проблемалардан киләме инде бу, гаиләдәге проблемаларданмы? Гаилә проблемасын проблемасы да мөмкин һәм психиатрия дигән нәрсә бар. Психиатриядә андый диагноз бар, бродяжничество дигән. Әйе, ул психик авыру мөмкин. Аны шуңа күрә аңларга кирәк, э, психологлар белән э, диагностика ясарга кирәк ул балага. Менә укыганда проблемалары булган балаларны, э, балаларга әти-әниләр ничек ярдәм итә ала? Имтихан алдыннан әзерләнгәндә менә үз-үзенә кул салуга хәтле барып җитүчеләр бар бит инде, әйме? Менә моннан ничек саклап калырга? Ул ЕГЭ, әйе шул, бозды безнең системаны, алай инде әйтсәк, откровенно уж если говоря. Чөнки ул вакытта күбрәк э, бала курыкмый, ата-аналар курка башлады. Һәм балалар э, әти-әнисенең куркуын күреп, Ул ЕГЭ әллә нәрсә теге катастрофа дип уйлый башлады. Менә без үскәндә бит инде экзаменнар булды бит инде, имтиханнар име. Э, без сочинение яздык, шунда математика булды безнең. Без алар турында бит уйламадык, ул әллә нәрсә дип. Экзамен, экзамен, шулай булды бит инде. Әзерләнәсең дә Әзерләнәсең дә барасың. Ә ЕГЭ дигән сүз башлангач, менә мин күпме инде ишеттем. Ата-аналар иң беренче, әйе, иң беренче ата-аналар куркан күзләре курку куркудан азган күзләре белән шаккатып, безнең ЕГЭ булачак, без 9 класстан китәбез, без 11 класска бармыйбыз, чөнки ЕГЭ. Ул шуңа күрә ата-аналар белән күбрәк эш. Татар-информ. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү.